Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı turmuşlar nasip etsin. İlk günler bizge tanıştık. Tenler bizge selametlik. Konuller bizge mağrifet nurları, iman baylığı nasip etsin Allah subhanahu teala. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el-İslamu alaniyetun vel imanu bil kalbi fil kalbi. Yani İslam, yani şeriat hükümleri tıştan көріне turgan bolsa da iman turuşu, kişinin iman turuşu көңілінде, kalbinde di. Yani İslam hem iman degen düşünce, iman көңіл bilen ışanu demekni anlata, imanın bir altı düşüncesi var. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. Yani iman getirdim Allah subhanahu ve teala'ya, onun feriştelerine, kitaplarına, peygamberlerine, vel yevmil ahiri, kıyamet gününe, vel kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala. Şulay yok, takdirge, hayırlısı da, yaman takdirde, hayırlı takdirde, izgi takdirde, yani bəxtli buluğun, bəxtsiz buluğun degen düşünçerek bilen söylersek de, bizden gözlegimizden görüngençe, Allah subhanahu teala'dan kele vel ba'the ba'del mevti. Yedincisinde elbette bu bizden kitaplarımızda, Tatar halkının kitaplarında belgilengen yedincisi, o da bulsa kabirden kubarlığa iman getiririz. İslam düşüncesi o da bulsa bir iş nerse. Şehadet eytu, bütün kişi iştirirle getirip, yaki yandaşıl bir galim iştirirle getirip, ikincisi namaz kılı, üçüncüsü zekat tölev, dördüncüsü uraza tutu, beşincisi hacga baru. Beş bağanadan tura. Görülgenimizce iman kalpte bula, hem de İslam düşüncelerine beş bağanasını karasak, beşisi de ten bilen işlenle. Şehadet nakış kırıp eytemiz, namazını kişi kure işlegenimizne, zekat tölegende şulay kimdir kure, uraza tutganını şulay kimdir bile, hacga barganını şulay kimdir kure bile. Şuna göre el-İslamu alaniyetun, İslam, şeriat hükümleri tışkı revişte bulsa, el-imanu fil kalbi. Yani iman kalpte buladı. İlki zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında şu kay bir meselelerde, kay bir vakitte bir katı rencitüler bulganda özlerinin imanlarını көңілләрендә saklap kalıp tışkı kıyafetlerinde көрсәтмәскә tırışkanlar. O vakitte şulay Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlarga müracaat ete, özünüzün saklar için, ötürmesinler için. Kay bir kişiler ete, mesela şuşundan çıkıp eytemiz. Kay bir kişiler ete, eğer de ul tışkı kıyafetten işlemese, birer gamelini ötemese, mesela Müslümanlıktan çıkadı. Müslümanlıktan çıkar şu vakitte, eğer de kişi inkar etse degen söz, yok bu deyip baş tartsa, mesela namaz oku dürüst değil ol, namaz oku gerek mi deyip eyteyken kişi bu, Müslümanlıktan çıkar. Eğer de şuna inanıp eyteyken. Yaki uraza tutu, yaki başkasın, şu beş vakit, beş bağananın, İslam'ın beş bağanasının birersin, inkar eyteyken mesela, aşıktan aşık, o vakitte, bu aşıktan aşık, inkar etüşü oldu. İnkar etü degen söz küfürlük kıldı. Küfür kıldı. Eğer de ol tegi ki bu sebeple көңілінде iman var iken, iman bulatırıp көңілінде ol yeki birer avru sebeple, yeki belki üsip gitmegen şuna, Allah Teala nasip etmegen, көңілін açmagan, gün sayın okurgan indir jalqavlık. Lakin ol bile okurga kerek. Günah ikeninde bile, lakin şu vakitte işley almay, şu beş vakit namazını okuy almay, urazasını tuta almay, yeki hacga bar almay, mümkünlüğü bulatırıp da yeki zekatını töley almay. Bu eğer de mümkünlüğü bulatırıp inkar etmese, şunlardan baş tartmasa, küfürlük kılmasa, yani bu yok deyip etmese aşıktan aşık, aşkara ravuşta. Eğer de yalqavlığı yeki avru sebeple, yeki üsip gitmev sebeple bunu işlemeyken bu fasık bula. Bugünkü günde mine kay bir kızı başlar var, eğer de bir kişi namaz okumayken, türlü sebepler bula, namaz okanı görmüyor mesela, hal ona küfürlükke çıkara, kafir diye ilan ete. Men kafiril muslim huwa kafir dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin Müslüman kim bula? Көңілі bilen en birinci ışığını oldu. Elif Lam suresinde en birinci görəbiz ki Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Alif Lam Mim'nin мәгънәсен Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе генә белә. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Менә бу китап һич шиксез бернинди шик юк. Муттақи булган кешеләргә туры юлны күрсәтүче, бер һидаяткә күндерүче бер китаптыр ди. Ягъни туры юлга чыгаручы. Кемнәр икән алар муттақилар дигәндә, әлләзина юъминуна бил гайби. Иң беренчесе килә. Гайып булган нәрсәгә, күренми торган нәрсәгә иман китерүчеләр. Иң беренче. Аннан соң китә санап, ва юқимус салат ва мимма разақнахум юнфиқун. Садақа бирүчеләр дигәннән соң. Ягъни белмәгән, күренмәгән килеш. Ана Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә бит, безнең өммәтебез бәхетле ди, Аллаһ Тәгаләне күрмәгән рәвештә иман китерүче. Ләкин минем өммәтемнең ахыргы, миннән соң килгәннәре, кыямәт алдыннан килгәннәре ике бәхеткә ия ди. Алар мине дә күрмәделәр, Аллаһ Тәгаләне күрмәделәр, мине дә күрмәделәр ди. Иң соңгы вакытларында алар улы галимнәрне дә күрә алмадылар ди. Аларга тагын да шатлык, Аллаһ Субханаһу ва Тааля шатлык бирә. Алар шушы юъминуна бил гайби, гайып рәвештә, күрмәгән рәвештә. Күреп аны әлбәттә шанып була. Бүгенге көндә мөмин мөселманнар арасында да шундый бар. Тышкы кыяфәтеннән бер нәрсә күрмәде исә, ул аны кифрлеккә чыгара, мөшриклеккә чыгара, тегеләй әйтә, булай әйтә. Бу нәрсә турында әйтә, бу наданлык беренчедән дә, икенчедән Коръәнне укымаган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сөннәтенә хакыйкый рәвештә ябышмаган. Әлбәттә, аннан соң намазны укучылар дип килә. Ва мимма разақнахум юнфиқун. Аллаһ Тәгаләдән килгән ризыкны инфак кылучылар, садака бирүчеләр. Валлазина юъминуна бима унзила илайка мин раббикум ва ма унзила мин qablик. Синең Раббыңнан ди, я Мухаммад, ди Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Таалядан ингән сиңа ингән Коръәнгә иман китерделәр. Һәм синнән алда булганнарга да ингән китапларга һәм шәригатьләргә иман китерделәр ди. Улаика аля худан мин раббихим. Менә шушлар һидаяткә күнеккәннәр. Ягъни һидаяттә, сиратул мустақимда булган шушлар. Улаика хумул муфлихун. Менә шушлар муфлихлар, ягъни җәннәткә керүчеләр ди. Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә шундый мөмкинлек бирде. Ягъни Адам галәйһиссәлам да бу дөньяга бар кылып, иң беренче Аллаһ Тааля аңлатты, гамәлне өйрәткәнчә, иң беренче ни өчен җан шулай әкрен генә керә? Башта миендә тора. Бик авырлык белән керә. Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә шушы нурларга кер, я рух ди. Адам галәйһиссәлам бар кылгач. Бөтен булган нурлы нәрсәләргә кергәч, рух хәзер инде Адамның җәсәденә кирде. Җәсәденә керә башлагач, карый да бушлык, караңгы бушлык моның ичендә, я Раббым ди, рух әйтә. Караңгы бушлык. Мин бу караңгылыкка керә алмыйм ди. Кирде. Авырлык белән генә рух керә башлый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә бу кутси хадистә, ягъни Аллаһ Тааля әйтә, авырлык белән керерсең, авырлык белән чыгарсың ди. Адам баласының рухы, Адам баласының җаны. Авырлык белән керерсең, авырлык белән чыгарсың ди. Шуңа күрә 40 мең ел шушы күзгә кадәр төште дә җан, 40 мең ел шушында торды Адам галәйһиссәламның миендә һәм күзендә. Ни өчен? Үзенең бер юк нәрсә икәнлеген күрсен өчен калган бөтен тәне балчык иде. Шушы балчыкны күреп 40 мең ел Аллаһ Субханаһу ва Тааля Адам галәйһиссәламны тәрбияләде. Бу Анварул Гашиқин дигән китапта ана хадислар аятлар белән китерә Әхмәд Биҗан хәзрәтләре. 40 ел тәрбияләнгәннән соң шушы борынгы аңкавына, авызына кадәр төште. Һәм шунда төшкереп җибәрде. Һәм шунда Әлхәмдүлилләһ дип әйтеп куйды. Аллаһ Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? Адам баласына иман бирде иң беренче. Бер нәрсә карамастан иң беренче ул шанырга тиеш. Һәм иң беренче мәхлуклар арасында дөньяны төзи башлаганнан тотынып Адам галәйһиссәламгә җан керткән вакытта гына Адам галәйһиссәлам беренче булып Аллаһ Тааляны зикр кылды. Әлхәмдүлилләһ дип. Ярхамукаллаһу я Адам дип. Ва зурриятика. Я Адам, Аллаһ Тааля сиңа рәхмәт иңдерсен һәм синең нәселеңә дә рәхмәтен иңдерсен дип Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе җавап бирде. Шул вакытта Аллаһ Тааля фәрештәләргә бурылып әйтте: "Күрдегезме? Мин нинди затны яраттым" ди.
Siz әле зикерін бұлай қыла алмадыңыз дейді. Ondan соң зикір тәсбихлар қыла башладылар. Біріншіден Алла Тәала қошқанша ғибадат қана қылалар еді. Ғәмәл өзләренчә бирелгән ғәмәлләрне без белмибез. Ул фәрештәләргә ничек бирелгән. Ягъни иман әл-исламу галаниятун вәл иману бил қалби. Ислам ғәмәл тышқы рәвештә була ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ләкин иман калбтә була. Кемдә кем әгәр дә шушы иманында нык торып, шушы иманында нык торып, инкар итмәде исә, әгәр дә Алла Субхану ва Тәаланың хөкемнәрен инкар итмәдисә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә эшләп күрсәткән фарызларны, ваҗибларны инкар итмичә, ялкаулык яки башка төр нәрсә белән эшләми икән, бу фасык, олы гынаһлы, җәһәннәмлек әлбәттә. Ләкин бу кафир түгел, бу баш тарткан кеше түгел, иблиснеке түгел бу. Моның бер шатлыгы булырга мөмкин. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шәфәгатьче булырга мөмкин монарга. Кыямәт көнендә. Минем өммәтемнән бит барыбер я Раббым дип әйтәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуны вәгъдә итә. Алла Субхану ва Тәала миңа бер килешү төздек, ягъни вәгъдә итте, мин коткарамын өммәтеңне, әгәр дә син шәфәгать кылсаң дип әйтте ди. Алай гына да түгел ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, әгәр дә мин шәфәгать кылмасам да, Алла Тәаланың хөкемендә кемне гафу итәргә, кемне гафу итмәскә ди. Шуңа күрә тәүбә кылыгыз, тәүбә кылмаган килеш, бер гөнаһны эшләдегез дә, гөнаһларыгыздан истигъфар кылмадыгыз, астагфируллахил азим дип, астагфируллах дип әйтмәдегез. Һәм шушы гөнаһтан тәүбә кылмадыгыз исә, һәм гамәлегезне дәвам иттегез исә, гамәл үстегездә булган бурыч рәвешендә генә төште, ләкин әҗр савабы да юк, һәм кабулияте дә юк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Шуңа күрә хәттә мәзиннәрне дә ишетеп торабыз, кайбер вакытта астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах дип азан әйткәндә дә астагфируллахны әйтеп, башта әйтеп алалар үзләренчә иштән. Үзебез дә намазга басыр алдыннан бер 3 тапкыр әйтеп куябыз, намаз беткәч тә әйтеп куябыз. Алла Тәаланың шушы кылган гамәлебезнең кабулияте булсын дип, кабул итсен дип. Чөнки әле намаз кылу гына түгел икән, намаз яки ураза тотып, яки исламның бер нәрсәсен эшләп, тәүбә кылмаган килеш, истигъфар кылмаган килеш, Алла Тәаладан гафу ителмәгән килеш, шушы гамәлеңне дәвам итәсең икән, кабулияте юк дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Бурычың төшә, өстеңдәге бурычың, намаз бурычы, ураза бурычы һәм башкалары, ләкин әҗр савабы юк ди. Алла Субхану ва Тәала шуңа күрә иманны белгертте һәм исламны белгертте. Аның өстенә ихсанны, ихласлыкны, динун насихат диде. Ихласлы булырга тиеш диде. Шуңа күрә Алла Субхану ва Тәала каршында без ихластан иман китереп, үзебезнең гамәлләребезне үтибез, үзебез өчен кайгырабыз, тырышабыз. Әмма инде кешеләргә тел тидермибез, иманлы кешегә тел тидерсәк, үзебез имансыз булып китүебез мөмкин. Алла сакласын. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабнар. Аллаһу акбар.